Біз сені жеңе алмайбыз. Соңғы күннәрдә булган аномаль кызу көннәр турында Казан халкы шулайды. Синоптиклар мондай 35-37 градуслы һава торышы әле киләсе атнада да сакланачак дип белдерә. Бу кызу 2010 елның кабатлавы булмасмы? Белгечләр һәм халык фикерен Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Иртүк чыгабыз, кичен чыгабыз. Кыяш кыздырганда гына чыкмаска тырышабыз ди Фатыйховлар гаиләсе. Ике балалары Кәрим белән Ираданы фонтаннан айырып алып булмый диләр. Күбрәк су эчәбез, фонтанда балалар кыена. Шулай үтә инде көннәр. Анда фонтанда сикеребез. Фатыйховлар кебекләр бүген Ак чәчәкләр скверында бихисап. Еле-еле вытащили. Баланың судан чыгасы килми, туңы бетте, әш чыкмый. Менә хәзер җылытып утырам. Как тебе фонтанчик? Холодный, но теплый. Ну хорошо, да? Она с нами справилась, мы с ней не справляемся. Без issini җиңә алмыйбыз. Иссе безне җиңә фонтан ярдәмендә генә көрәшәбез. Көндезге 12дән бирле монда бала фонтаннан ашарга һәм эчәргә дип кенә чыкты. Инде көн кичкә авышуга карамастан күргәнсездер инде фонтандагы төсле утларны да кабыздылар. Әмма балалар кимеми хәзерге вакытта бер 30лап егет, кызлар биредә ял итә. Без дә кырыйда кала алмадык. Балалар су җылымы? Эссе һава торышы кешеләргә авыр тәэсир итә ди белгечләр, бигрәк тә өлкәннәргә. Эссе вакытта өлкән яшьтәге кешеләр һәм хроник авырулар булган затларга аерым игътибар бирергә кирәк. Казан зообакчасындагы хайваннар эссене төрлечә кичерә. Кайсының кызу көннәргә исе дә китми, буланнар ял итәргә ышыграк урынны сайлаган, ак аю да ышыкта гына утыра. Июль башыннан Татарстанда нормадан 8 градуска югары һава торышы күзәтелә ди белгечләр. Сегодня также температурный фон повышенный. Бүгендә температура югары 33-35 тирәсе. Шуңа бүген температура Цельсий буенча 37 градуска кадәр җитәчәк дип кисәтү тараттык. Мондый күрсәткеч республика өчен куркыныч санала. Бу антициклонга бәйле дип аңлаталар. Җил көньяк көнчыгыштан, шуңа эсселек алга табада дәвам итәчәк. Әмма 2010 елгы корылык янамый дип белдерделәр. Почему? Потому что там все началось. Ул вакытта корылык иртәрәк башланды. Июньдә явым-төшемнәр булмады, ә быел июнь явым-төшемгә бай булды. 70 мм-дан артык яуды. Бу атнада җомга көнне республика буйлап салкын атмосфера фронты узачак. Ул температураны 5-6 градуска киметәчәк ди синоптиклар. Ә табиблар исә күбрәк салкын су эчәргә һәм кояш астында йөрмәскә киңәш итә. Рания Абдрахманова